603 хадис Ган раджулин мин асхаби ган раджулин мин асхаби Мухаммадин саллаллаху алейхи ва саллям. Пәйгамбәребезнең сахабасыннан булган бер кеше бер вакыт әйтә. Э, пәйгамбәрдән хәбәр итә. Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям әйткән: "Татавву раджулу фи бейтихи язиду аля татаввухи гиндан нас." Кафадли салати раджули фил джама фи джамаатин аля салати вахда. Кешенең кеше ир кешенең өендә укыган сөннәт намазы, ягъни кешеләрдән аерылган, кешеләрдән аерым өендәме башка укыган сөннәт намазы кешеләр янында, ягъни мәчеттә укыган сөннәт намазыннан әҗер савабы күбрәк тапкырлана. Күпме тапкырлана? Ир кешенең җәмәгатьтә укыган намазы сыман. Ир кешенең җәмәгатьтә укыган намазы сыман. Таиб, без сезне алдык. Без сезне алдык. Интәбих. Җәмәгатьтә ук ир кеше әгәр дә җәмәгатьтә укый икән намаз җәмәгать белән мәчеттә, мәчеттә аның намазы ничә тапкыр тапкырлана? На? Ничә тапкыр? 27 тапкыр. Шулай хәдистә килде. 25 тапкыр. 25 тапкыр, 27 тапкыр. Болар икесе дә сахих. Таиб. Димәк, әгәр кеше сөннәт намазын өенә кайтып укый икән, димәк, аның бу сөннәт намазы тагын ничә тапкыр тапкырлана? Шулай ук я 25, я 27 тапкыр тапкырлана. Күз алдына китерәсезме? Күз алдына китерәсезме? Э, Шейх Абдуразак Аль-Бадр әйтә. Шейх Абдуразак Аль-Бадр әйтә. Хикмәту салати нафилати фил бейт. Намазда сөннәт намазын өйдә укуның мәчеттән кайтып өйдә укуның хикмәте ди. Карагыз, игътибар итегез. Беренчесе, абгаду минәр рия. Ягъни сөннәт намазын үзе генә кешеләрдән качып укыган кеше риядан, күз буяудан ерак була, иң ерагы була. Ягъни аны бит кеше күрми. Икенчесе, э, ятабараку бәйтихи. Аның шушы гамәле өендә кайтып намаз укуы өенә бәрәкәт бирә. Өенә бәрәкәт бирә. Өченчесе, янзилүл мәләйкә, субханаллах. Әгәр кеше сөннәт намазын өйдә укый икән, Бу өйгә фәрештәләр төшә, күктән фәрештәләр төшә. Һәм дүртенче яхруҗу шайтан. Һәм дүртенчесе бу өйдән шайтан чыга. Бу өйдән шайтан чыга. Күз алдына китерәсезме? Беренче нәрсә бу тамыр кат. Риядан ерак. Күз буяудан ерак. Икенчесе бу өйгә бәрәкәт төшә. Өченчесе фәрештәләр төшә бу өйгә. Дүртенчесе бу өйдән шайтан кача. Моны нигә текстный вариантта язып чыгарга кирәк моны. Э, сөннәт намазының өйдә укуның хикмәте дип. Дүртенчесе нәрсә? Бу өйдән э, шайтан чыга. Шуңа күрә бик каты гаҗәпләнәсең бүген. Барлык намазларын да мәчеттә укыган кешегә. Барлык намазларын да мәчеттә укыган кешегә гаҗәпләнәсең. Күпме әҗер саваптан, күпме хәерлелектән ул үзен мәхрүм итә. Үзен, гаиләсен һәм өен. Үзен, гаиләсен һәм өен. Әле бигрәк тә тагын да күбрәк гаҗәпләнәсең кемгә? Үзе дәген э, сөннәт намазларын өйдә укымый. Әле сиңа дагын сөннәт намазларын мәчеттә укырга куша. Безнең мәзхәбтә шулай, давай монда укы ди. Нинди синең мәзхәб? Менә пәйгамбәребезнең хәдисе килде. Син э, шуңа күрә э, менә минем менә минем укыйсым килми мәчеттә. Нигә син миңа мәҗбүр итәсең? Минем укыйсым килми. Минем өйгә кайтып, шушы өйгә фәрештәләр төшүен телим. Өйдән шайтан чыгуын телим. Шушы өемә бәрәкәт килүен телим. Бәрәкәт нәрсә ул бәрәкәт? Бәрәкәт нәрсә ул? Бәрәкәт ул акча дагын, саулык тагын, монда хидаят тагын, барысы, барысы, нинди хәерлек бар монда барысы да керә. Монда барысы да керә һәм бәрәкәт ул шушы хәерлелекнең югалмавы, шушы хәерлелекнең бетмәве. Таеп, шуңа күрә, ә син менә бүген тагын бер кат әйтәбез, шулай иттереп, үзең дә сөннәткә каршы килеп, үзең дә сөннәткә каршы килеп һәм башка кешеләрне дә сөннәт Тән тыеп, Аллаһның әҗер савабыннан тыерга син Аллаһтан курыкмыйсыңмы? Син Аллаһтан курыкмыйсыңмы? Син үзеңә күктән ташлар явуын курыкмыйсыңмы? Аллаһ Субхан Тәгалә үзенең бәндәсенә әҗер савап бирергә тели, ә син димәк бу әҗер саваптан кешене тыясың. Үзеңне һәм бу кешеләрне әҗер саваптан тыясың. Шуңа күрә без инде гел әйтәбез, әгәр син үзең инде үзең инде пәйгамбәребезнең сөннәтен үтәргә мөмкинлегең юк икән, башка кешеләргә моны тыйма. Башка кешеләргә тыйма. Киресенчә, башка кешеләр, хәтта инде сиңа берәр инде вазифа бирделәр икән, берәр мәчеттә инде, берәр кайда үзеңнең үзеңнең инде мөмкинлегең юк икән инде шушы сөннәтне үтәргә. Башка кешеләрнең сөннәтен, яшь егетләрнең сөннәтен үтәүне күрәсең икән, моңа карап сөен. Моңа карап сөен, аларга бәрәкәт телә һәм үзеңә шушы нимәтнең килүен телә. Ә бу сөннәтне тыйма. Бу сөннәтне тыйма. Ничек? Әйе, бу кешеләрне шушы сөннәттән мәхрүм итмә. Аллаһу алям.